Ромай, кара әле, күпме сыер җыелган монда. Әйе шул. Соник, әйдә якынрак барыйк әле. Му, нишләп йөрисез монда? Сезнең янга кызык уен уйнарга дип килдек. И, сыер көтүендә нинди кызык уен булсын ди. Ә күңеллелек ясау үзебездән тора. Без Соник белән бик күп төрле уеннар беләбез. Теләсәгез, сезне дә өйрәтә алабыз. Охо, уен уйнарга без һәрвакыт риза! Алайса, Төлке һәм тавыклар дигән уен уйныйбыз. Бер уенчы төлке итеп билгеләнергә тиеш, икенчесе, тавык итеп. Төлке үзем булам. Му, тавык үзем булырмын. Ә сез, калган сыерлар, бөтенегез дә чебиләр булырсыз. Чебиләр бер рәткә әниләре артыннан басалар. Ә мин төлке Тавык алдына басам һәм иң соңгы булып баскан чебине тотарга тиеш. Тавык, ә син чебиләреңне сакла. Төлке тота күрмәсен! Ха-ха! Мин бер чебине тотканчы йөгерәм. Кемне тотам, шул төлке була. Ә төлке тавык була. Һәм уен шулай дәвам итә. Ахырдан барлык катнашучыларга да бүләкләр булачак.